Türkiye başkası Ankara'da 13 saat. İsəmisiz muhtaram tanışlar. Bugün 2026 yılının 7 may 60 keçin. Ben Nişan bakın. Siz Turdan Tur efirde Türkiye Ovası Radyosu'nun Tatar dilindeki top şarını tanıysınız. Bizim programma 16 metrlik kıska dolkunun 17.615 kiloga sırtlanan 42 derece gün шығыш yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 www.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tığla koşuntasından Voice of Turkey What is Radio kanalından topşular. Topşularımızın qavatlauını qozan vaqıtı bilan saat kechki 8 ortada internet hem yaşnaşa What West Radio kanalından tığınlayasınız. Topşularımızın bugünkü çağrılışında sınga haberlerden soň Türkiye dünya şahısları yazmasını taqdim etərbiz. Türkiye Ovası dolkunlarında sınga haberler. Türkiye elbaşı Recep Tayyip Erdoğan, başkalı Ankara'da Suud Arabistanı Tışkı İşler Ministri Faysal bin Farhan El Suud'nu kabul etti. Günün irte saatlerinde iki elinin Tışkı İşler Ministrleri Ankara'da Türkiye Suud Arabistanı Koordinasiya Şurası'nın reisleşlik etip iki yoqlı münasebetlerini hem Gazı bilen birge regional taraqqiyatlarını qarab çıktı. Fidan yasagan bildiründe jığılışının her iki elinin beylenişli ministrlikleri hem uyuşmalarının qatnaşuunda ötkerilgün jetkirdi. Rusya 9 mayдағы жеңу күні құтлаулары вақытында Украинадан болуы мүмкін hüjümге қайтарылашақ жауап арқасында Украина башқасы Киевтан дипломатларының һәм башқа персоналының эвакуациялануы үшін шетелдерге шақыру ясады. Тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе Мария Захарова Мәскәүнең дипломатик миссияларга һәм министрлыкка аккредитацияланган оешмаларга рисклар турында кисәтү булган нота җибәрүен әйтте. Шул вакытта 9 майда Мәскәүдә куркынычсызлык сәбәпләре аркасында мобиль интернет үзеләчәк. Бу хакта Русия сонны үсеш министрлыгы хәбәр итте. Министрлыктан салкын белдерүдә әйтелгәнчә, Мәскәүдә куркынычсызлык сәбәпләре аркасында вакытлыча мобиль интернет чекләүләре кертеләчәк. Башкалада 7-8 май көннәрендә мобиль интернетка кагылышлы чекләүләр планлаштырылмавы әйтелгән белдерүдә, шулай да иминлеккә ашыгыш янаулар барлыкка килгән чакта чекләүләр кертелергә мөмкин диелде. Белдерүдә 9 майда җиңү көнен бәйрәм итүгә кагылышлы иминлек чаралары күреләчәге билгеләп үтелде. Мәскәүдә мобиль интернетка керү, SMS җибәрү хезмәтләре, шул сәбәптән ак исемлеккә кертелгән сайтларга керү вакытлыча шекләнәчәк диелде. Белдерүдә чыбыклы интернетка шекләүләр булмачакы җиткерелде. Мәскәү Украина пилотсыз ұшу аппаратлары hüjümләре аркасында вакыт-вакыт мобиль интернетка шекләүләр кертә. Соңгы тапкыр 5 майда шекләүләр сәбәпле бирәктә онлайн такси чакыру һәм ризык заказы кушымталарында кыйынлыклар күзәтелде. Украина соңгы вакытта Мәскәүгә дрон hüjümләрен арттырды. АКШ елбашы Дональд Трамп Иранның сугышны бетерү өчен Америка Кушма Штатларының тәкъдимен бәяләгән вакытында Вашингтонның соңгы тәүлек эчендә Тәһран белән бик яхшы сөйләшүләр үткәрүен әйтте. Трамп журналистларга һәр ике тарафның да килешүгә ирешүенең бик мөмкин булуын белдерде. Иран белән АКШның сөйләшүләрне яңадан башлату һәм Ормуз бугазын капат ачу өчен арадашчылар аша кыса өстендә эшләве белдерелә. Шуларда Пакистан хөкүмәтенең арадашчылык турында мәгълүматы булган ике чыганакка күрә Пакистан АКШ белән Иран арасындагы сугышны бетерү өчен туктап калган тынычлык сөйләшүләренең икенче турын алдыбыздагы атнада кабул итәргә җыена. Чыганаклар Исламабадның АКШ һәм Иранның Трампның 14-15 майдагы Кытай сәфәре алдыннан өстенлекле килешүгә ирешүенең көтелүен әйтте. Израильнең көньяк һәм көнчыгыш Ливанда оештырган кешесез һава аппараты һәм һава һөҗүмнәрендә тагын 16 кешенең гомере өзелгән.
Сәламәтлек саклык хезмәткәрләре белән бергә 21 кеше яраланган. Бу отны туктатуның соңгы бозу очрагы булды. Һөҗүмнәр моннан тыш бер мәктәпкә зыян китергән. Израиль 17 апрельдә игълан ителгән һәм 17 майга кадәр узынайтылган отны туктату килешүенә карамастан көндәлек һөҗүмнәрендә дәвам итә. Авропа Берлеге авиация ягулыгы кризисына әзерләнә. Очкыш ягулыгы кытлыгы һәм арткан сәяхәт чыгымнарына каршы ашыгыш чаралар күреләчәк. Иран белән сугыш һәм Ормуз бугазы ябылуы авиация ягулыгы бәяләрен тиз күтәрде. Бу Авропаның иң тыгыз сәяхәт сезонында кытлык турында бурыч тудырды. Авропа Берлеге рәсми затлары әлегә кытлык юк дип әйтә, ләкин алар иң начар сценарийга әзерләнә. Авропа Берлеге резерв план буларак АКШ керосинының куллануын да кертеп, вариантларны каравын әйтте. Брюссель җитәкчелеге 27 елдан торган Авропа Берлегенең әлегә авиация ягылуы кытлыгы белән ошашмавын раслый. Авиация транспорты белгече Маттео Мироле Франс пресс агентлыгына бу этапта проблема икътисад һәм ягулык бәяләре белән бәйле. Ләкин таләп турында уйларга кирәк, чөнки бу безнең соңгы кризис булмаячак дип әйтте. Якын көнчыгыш сугышына кадәр Авропада кулланылган керосинның якынча 20% Ормуз бугазы аша үтә иде. Бәяләр арту белән күп авиакомпаниялар рейсларны гамәлдән чыгару турында җиткерде. Авропа Берлегенең энергетика комиссары Дэн Йоргенсен сишәмбе көнне Брюссель җитәкчелегенең кризис дәвам итсә, таләп сорау куркынычсызлыгы проблемаларына әзерләнүен белдерде һәм без әле анда җитмәдек, ләкин бу булырга мөмкин, диде. Шурада Авропа Берлеге һәм Америка Кушма Штатлары сәүдә килешүенә тагын бер адымга якынлашты. Авропа парламенты сөйләшүләрнең киләсе туры 19 майда Страсбургта узачагын белдерде. Авропа парламенты баш сөйләшүче Бен Ланч белдергәнчә, Авропа парламенты һәм Авропа Берлеге әгъзасы булган дәүләтләрнең вәкиле булган сөйләшүләрнең Авропа Берлеге АКШ сәүдә килешүенә кагылышлы канун кабул итү мәсьәләсенә килешүгә якын булуын әйтте. Авропа Берлеге хөкүмәтләре белән үткәрелгән 3 чаклы икенче тур сөйләшүләреннән ясаган чыгышында Ланч сөйләшүләрдә аеруча саклау механизмнары һәм тәкъдим ителгән тәртипләрне күзәтү барышы белән бәйле яхшы алгарыш булуын белдерде. Ланч саклау механизмнары һәм төп низамнаманы күзәтү һәм бәяләү мәсьәләсендә яхшы алга киткән конструктив 3 чаклы сөйләшүнең икенчесен төгәлләдек, ләкин алдыбызда әле барасы юл бар дип әйтте. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Asian тышкы эшләр министрлыгы Филиппинда җыелды. Министрлар блогының төп саммиты алдыннан якын көнчыгыш кризисы, региональ икътисади чыдамлылык һәм энергетика куркынычсызлыгы турында сөйләштеләр. Көньяк-Көнчыгыш Азия илләре берлеге Asian тышкы эшләр министрлары атна кичен пәнҗшәмбе көнне Филиппинда очраштылар. Чөнки төбәк АКШ һәм Израильнең Иранга каршы дәвам итүче сугышы аркасында җитди энергия кризисы белән очраша. Белдерүгә караганда, очрашуны Филиппин тышкы эшләр министры Мария Тереса Лазаро җитәкләде. Филиппин хәзерге вакытта блок рәисе булып тора. Министрлар стратегик яктан мөһим мәсьәләләрне, шул исәптән энергия кризисы һәм якын көнчыгыштагы вазгыятьнең төбәккә тәэсирләрен карады. Төп саммит җомга көнне узачак. Көн тәртибендә якын көнчыгыштагы Asian ватандашларының иминлеге, региональ икътисади чыдамлылык һәм дәвам итүче энергия өзеклекләренә каршы уртак позиция урнала. Төньяк Корея атомдаш коралларын җәелдермәү килешүенә бәйле түгеллеген белдерде. Төньяк Кореяның БМОдагы илчесе Ким Сонг үз иленең атомдаш коралына ия дәүләт буларак статусы тыштан килгән телдән әйтелгән дәгъвалар аркасында үзгәрмәячәк дип белдерде. Рәсми матбугаттагы хәбәрләргә караганда, Ким Чен Ин Пхеньянның атомдаш коралын җәелдермәү турындагы килешүгә тугры түгеллеген һәм тышкы басымның илнең атомдаш коралына ия дәүләт статусын үзгәртмәячәген белдерде. Пәнҗшәмбе көнне Кореяның рәсми үзәк яңалыклар агентлыгы тарафыннан бастырылган белдерүдә Төньяк Кореяның БМОдагы илчесе Ким Сонг
Булай дип әйтте. Хәзерге вакытта БМО штаб-фатирында бара торган 11-нче атом тош коралын җәелдермәү турындагы килешүне карау конференциясендә АКШ һәм аның үрнәгенә ияргән кайбер илләр Төньяк Кореяның хәзерге статусын һәм аның суверен хокукларын гамәлгә ашырылуын нигезсез рәвештә шөбһә астына куялар, диде ул. Соң булай дип өстәде. Корея Халык Демократик Республикасының атом тош коралына ия дәүләт буларак статусы тышкы дәгъвалар яки бер яклы тарафлар аркасында үзгәрмәячәк. Ачыктан-ачык кабатлап әйтәм, Корея Халык Демократик Республикасы бернинди шартларда да атом тош коралын җәелдермәү турындагы килешү белән бәйләнмәячәк. Соң инең атом тош коралына ия дәүләт статусы төп канунда, Конституцияда язылган һәм атом тош коралын куллану принципларын ачык итеп билгели дип белдерде. Төньяк Корея үзенең атом тош коралыннан баш тартмаячагын даими рәвештә раслый, үз юлын кире борылмаслык дип сыйфатлый һәм мөмкинлекләрен ныгытырга вәгъдә бирә. Пхеньян 1993 елда атом тош коралын җәелдермәү турындагы килешүдән чыкты һәм шуннан соң 6 атом тош сынавы үткәрде. Бу Birleşmiş Milletler Uyuşmasının ilge qarşı köp sanlı rezolюциялар кабул итәргә тәртә. Төньяк Кореяда дистәләгән атом тош сугыш коралы бар дип санала. 2002 елда Төньяк Корея белән АКШ арасындагы төзелгән һәм Пхеньянның ярдәмнәргә җавап буларак плутониумны тондырырга вәгъдә биргән килешүне юкка чыкты. Килешү юкка чыкты. Шул ук елны Төньяк Корея беренче еллык яшерен атом тош коралы эзләү программасы булуын таныды. БМО Милек шурасы бу гамәлнең җитди нәтиҗәләре турында кисәткәннән соң 2 көн узгач Пхеньян 2006 елның 8 октябреннән беренче атом тош сынавын үткәрде. Шуннан соң тагын беренче сынау үткәрелде. Стокгольм Халыкара тынычлык тикшерүләре институты хисабына караганда 2025 елның гыйнварына кадәр 9 атом тош коралына ия илдә Rusya, АКШ, Франция, Бөекбритания, Кытай, Хиндстан, Пакистан, Израиль һәм Төньяк Корея бергә. 12241 атом тош сугыш коралы бар. Шулар арасында Израиль атом тош коралына ия булуын расламаган бердәмер ил булып кала. АКШ һәм Русия дөньядагы атом тош коралының якынча 90%-на ия һәм соңгы елларда бу коралны модернизациялау өлкәсендә киң кырлы программалар үткәрә. Мөхтәрәм тамашачы, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тамашачы, Төрки дөнья шәхесләре таушы тезмәбезнең бүгенге чаралышында Көнбатыш Тракияның көчле тавышы доктор Садык Әхмәт темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Кешене бары тик һөнәре белән дә билгеләү еш кына тулы булмаган портретны күрсәтә. Шулай да кайбер кешеләрнең шәхеслеге һәм бәйләнешләре академик казанышларыннан күпкә көчлерәк бар булу йөкен күтәрә. Белеме Анкара университетында башланып, Салоники университетының медицина факультетында тамамлаган уста хирург доктор Садык Әхмәт Көнбатыш Тракиядагы төрек ашчылыгы өчен медицина дахилыгыннан күпкә артыгракны күрсәтә. Ул җәмгыятьнең системалы рәвештә шәхесне инкар итүгә каршы туру теләген гәүдәләндерә. Аның тормышы Балкандагы этно-сәяси зулым режимнарына каршы шәхеснең ничек гигант дәрәҗәсенә күтәрелә алуын һәм ни өчен дәүләтнең бер сүздән дә шул кадәр курка алуының иң фаҗигале дәлиле. Доктор Садык Әхмәтнең характерын ныгыткан беренче зур гаделсезлек
Ул грек армиясында хезмәт иткәндә була. Гиппократ антына тугры калып, Әхмәт авырып киткән грек баласын давалый. Ләкин бу гуманны гамәл өчен вәкарәтләрен арттыруда гаепләнә. Ләкин бу җәза гади дисциплиналар җинаяты белән шикләнми. Садыйк Әхмәт башта 4 ай ярым хәрби төрмәгә хөкем ителә. Аннары син монда медицина белән шөгыльләнмәячәксең дип әйтелә һәм ташларны ватарга тау башына җибәрелә. Оста хирургның кулларының физик җимерү коралы буларак таш ватарга хөкем ителүе. Бу шәхси рәхимсезлек кенә түгел, ул вәкиллек иткән җәмгыятькә юнәлтелгән символик кимсетүдә. Безнең шикләр эчендә син бары тик хезмәткәр генә була аласың дигән юллама җибәрелә. Әхмәт 3 еллык авыр хәрби хезмәт һәм төрмә сынауларыннан табиб тәннәрнең түгел, җәмгыятьнең яраланган җаннарын да дәваларга тиеш дигән ышаныш белән чыга. Садыйк Әхмәтнең көрәше җирле хокуклар өчен көрәш кенә түгел, халыкара хукукка каршы торган стратегик хәрәкәт иде. 1985 елда башлап җибәргән һәм 15 мең имза җыйган кампания Көнбатыш Тракия төрекләренең тавышын дөньяга ишеттерүдә беренче зур адым була. Бирәктә 1987 елда Силаньякта оештырылган демократия һәм кеше хукуклары җыелышына үзен журналист итеп танытып үтеп керү һәм бу документларны катнашучыларга инглиз телендә таратуы аның стратегик зирәклеген һәм кыюлыгын күрсәтә. Бу гамәлләрнең бәясе озак көттерми. 1988 елда ул ялган хәбәр таратуда гаепләнеп 30 ай төрмәгә һәм 100 мең драхма штрафка хөкем ителә. Бу хөкем Греция мәхкәмә системасының гаделлек эзләү иреген именлеккә куркыныч дип санаган чорның иң ачык күрсәткече. 1990 елгы мәхкәмә барышы хәзерге Авропа хукук тарихында фаҗига буларак билгеләп үтелә. Садыйк Әхмәт төрек сыйфатын кулланган һәм ашчылыкның этник үзенчәлеген билгеләп узган өчен генә 18 айга төрмәгә хөкем ителә. Бу дәүләтнең үз ватандашларына милли үз аңны тоярга тырышкан системалы үз аңны инкар итү сәясәтенең иң югары дәрәҗәсе. Мәхкәмә залында ул бер сүздән баш тартып иреккә чыга алса да, тарихта калган түбәндәге яклау сүзләрен әйтә. Мине төрек булганым өчен алып китәләр. Әгәр төрек булу җинаят булса, мин монда кабатлыйм. Мин төрек һәм шулай булып калачакмын. Бу хәбәр белән мин Көнбатыш Тракиядәге ашчылыкка мөрәҗәгать итәм. Төрек бугыларын онытмасындар. Көрәштең кешелекле өлеше Әхмәт гаиләсенең төрмәгә баруларында яшеренгән. Садыйк Әхмәт өчен көн сайын өйдә яки офиста булсынмы, кофесының соңгы йотымын улы Левенка калдыру йөрәкне җылытучы ата ул юласы иде. Ләкин төрмәдә беренче тапкыр булганда Садыйк Әхмәт улына тулы бер чынаяк кофе тәкъдим итеп, Левент, син моны эч, син хәзер безнең гаиләбезнең атасы ди. Бу бер чынаяк кофе алучы гына түгел, яшь улына авыр катлаулы җаваплылыкны тапшыру була. Шул чорда аның хатыны Ишык ханым Силаньяктагы төрмә капкаларынан барган саен аңны рәвештә кызыл һәм ак күлмәкләр кигән. Бу төсне сайлау белән ул рәшәткә артындагы иренә һәм тыштагы басым зулым режимына тавышсыз, ләкин какшамас, ныклы рәвештә үз билгеләнү юлламасын җиткерә. Садыйк Әхмәтнең сайлау әрҗәсендәге көче демократик системаның аңа каршы корал буларак кулланылуына китерде. 1989 елның июнендәге сайлауда 22476 тавыш белән бәйсез халык ышанычлысы булып сайланганнан соң, аның намзәтлеге 1989 елның ноябрендәге сайлау вакытында кандидатлык документларында көтөклек бар дигән сылтау белән соңгы минутта кире алынды. Ләкин бу басым кире нәтиҗә бирде. Ул
хоплаган исемлек 35 мең тавыш җыйды. Бу халык ихтыярын раслады. Шуннан соң бары тик аның сайлануын тоткарлау өчен бер генә Европа илендә дә булмаган 3% квота шиге кертелде. 1995 елның 24 июль көндә барлыкка килгән каза исә бөтен бу басымнарның соңгы өлеше булды. Сусур көй ярында янәшә юлдан кинәт кенә килеп чыккан тракторның бәрүе нәтиҗәсендә һәлак булган Әхмәтнең соңгы мизгелендә Хәләл җифете Ишек ханымның садык аны бер трактор көтеп тора. Кинәт кенә чыгарга мөмкин дип кисәтүе вакыйганың гади юл хәрәкәте хатасы булмавын, планлаштырылган үтерү булуы турындагы шикләрне көчәйтте. Доктор Садык Әхмәт артыннан эшеп бетерелмәгән чанаяк кофе һәм гомере белән түләнгән милли үз аң көрәш дәгъвасын калдырды. Аның көрәше бүгенге көндә Көнматыш Тракия һәм Балкан төбәгендә ашчылык хокуклары турында сүз барганда иң элек искә төшә торган беренче нокта. Аның хирург кебек җиндәкләп алып барган бу сәяси көрәше бөтен дөньяга милли үз аң хокукларының гомуми кеше хукукы булуын исбатлады. Аның тормыш хикәясе бүгенге көндә дә шул ук мөһим сорауны куярга дәвам итә. Бер кешенең милли шәхеслеге өчен гомерен фида итүе кирәкме? Садык Әхмәт өчен бу сорауның җавабы 24 июль көндә караңгы юлдагы соңгы сулышы белән мөхирләнде. Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.